Фатиха сүрәһе Рамил Гимраниның көйенә мин ул Фатиханы үҙем укып йөрөйем. Булай дип башлана. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Көйләп утырыгыз. Алхамдулиллахи раббил галамин ар-рахманир-рахим малики яумиддин ияка нa'буду ва ияка настагин ихдинас сиратал мустaqim сиратал лазина ан'амта алейхим гайрил магдуби алейхим валладдаллин амин. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar diler. Burun zamanda Ural tağlarının arjağında yaşayan bir hunarsı, bik mergen hunarsı bulgan. Ol tik uqatak mına gene hunar etken. Burun mıltıklar bulmagan. Bir vakit ol aytıp hunarga ketken. Onun hunarga yürügende dusu bulgan. Bu dus şunqar. Ул әдәм телендә һөйләшә белгән шунқары булган аның. Шунқараның шул кадәрле акыллы булган, буны бис аңлап йөргән. Бер вакыт был һунарга киткәндә, арыган Урал буйларына йөреп, шунқара әйткән: "Мин ушында ятып йоклап алайым. Ә һин агач башында миндә бер хәл булһа, карап утыр, һәм миңа хәбәр итерһең" дигән. Һәм бул Ağaç üstüne yatıp yuklap gitken. Şunqarı "Əbley batır, yuklap yatır, əbley batır, yuklap yatır" deyip hamaklap otur ekan. Şul tavuştu işitip bir yolausu işitkende, "Bul nindi tavuş ekan, nindi əbley batır, yuklap yatır ekan bunda" deyip şunun yanına kilgen. Kile asılap da bir adam yuklap yatır ekan. Bul tavuşqa hunarsı uyanğanda bundan kuruşken, selam bergenler hem hüleşip gitkenler iken. Бұл hüleşe turgaz, "Hinin unday kuşun kaydan kelip sıkkan, kaydan бұл kuştu hin taptın, eyde şul kuşundu mine bule gitti iken." Бұл "Yok, men kuşumda bir kimgele bule gitmeyim" degen. "Mına min ödümden uqadağımda hine bule gitem. Әмма ләкин кушымды бүлә гитмәйем дигән. Шан юк инде, әйдә кушыңды миңа бүлә гитте. Бул әй инәлә икән, әй инәлә. Юк, мин һиңа кушымды бүлә гитмәйем. Шан бул аптыраганда, ярай. Алай булгас, мин һиңа бер өйөр мал бирәм, йылкы бирәм. Шуга алышайык, һинең кушыңды дигән. Бул аптыраганда бер өйөр мал, ул бик зур байлык. Hem riza bulgan, hem buğa etken, "Yaray, min uşu yoldan hin atla, artına eğlenip karama" deyip bunu yibergen. Əbley Batır atlap kile, артынан bir vakit tavuşlar eşitile eken, dübür atlardan tuyağı, onlar bit atlaganda bek matur тавыш сыгарып аклайлар. Аттарын кешнәве, юшкылдары ишетләп. Бул шу кадәр артына әйләнеп караһы килә. Әмма ләкин теге юлаусының әйткән һүзен тыңларга кирәк. Артына әйләнеп карамай. Бул тагылатлай. Тагыла тавыштарны кысыга. Йылкымалы кешнәп тә ибәрә. Ayaklarından sapsıp da yibere yerdi. Şaytıp артынан, yolausının артынан ey kileler. Şulaytıp yolausu bir vakit sabır et almay, артына eğlenele karay. Eğlenip karaha bir üyür mal anın артынан kile iken. İğ alda karayurga kile. Yaldarın yalbıratıp, kişney. Onun артынан kilgen maldar, бұл әйләніп қарағас, кері күлге сумаларда қоялар. Олар бүтәлі күлден сыққан бола екен. Бұл аптырай малдар күлге сумғас бұға бит әз қала малдар. Яра,
Булганна риза булып дип, был кайтып китә шуңа риза булып. Кайта, башта мин әйтергә онытканмын бер хәбәрен коштың. Кошын бүләк итәргә булгас, кошы әйтә һунарсыга. Әбләй батыр, бирмә мине, хатма мине. Мине бирһәң, ырысың бөтер, гомерең бөтер. Хатма мине, бирмә мине. Ди. Шайтып инәлә кошы, шуңкары. Был уны тыңламай, буга битенде бирә, йылкы малына алыштыра. Хәзер был батыр кайтып җитә. Уның бер генә улы булган була. Ул улына был өйөр малды тапшырала, үзе шунда ук түшәккә ята. Һәм авырый башлай. Эй ята, шул вакытта исенә төшә тагыла шуңкары. Әбләй батыр, хатма мине, бирмә мине. Мине бирһәң, ырысың бөтер, байлыгың бөтер, һаулыгың бөтер. Дип буга хамаклай икән. Шун был инде нишләһен инде иш эшләнгән, хәзер сирләп ята. Шуйда был дөнья менән хушлаша. Улы буны, аның бердән бер улы булган була. Улы уны ерләй дә, эй кайгыра, нишләргә белмәй, урын таба алмай, тегеләй дә бала, бырай да бара. Йылкыларына барып карай да, кире килеп өенә кирмә янында йөрөй. Шуйда был бер адна буны урын таба алмай йөргәндә, теге кара юрга буның янына киләләр, башын һелкеп, yerде тырнап, сигналай башлай. Сигналас был турала буга, туктале, нишләп мин бында сирхап ятам әле? Кара юргага менеп, мин дөнья күреп киләем. Дөньяны гизеп киләем. Урал буйларынан йөреп киләем дип, менеп сабып сыгып китә. Эй йөрөй сабып, тегендә бара, бында бара, бunda урын таба алмай кайгыһыннан. Йөрөй торгас бер тирмәгә барып эләгә. Ул тирмәдә матур кызлар аулак уйнап йөриләр икән, аулакта йөриләр. Бу карап торалар бер кызды бик нык үзенә охшата, ярата бу кызды. Әмма ләкин эндәшү дигән нәмә борын бик самалы булган, капыл гына кызларга эндәшмәгәннәр. Буларга кушылып уйнаргамы, уйнамаскамы дип аптырай да, карап торала, тагыла юргаһына менеп, шул тирәлегенә сабып йөреп килә. Сабып йөреп килгән вакытта теге кыз тирмәнән сыккан кыз буны күреп, угала күз алган була. Уның янына килергә була. Киләлә ипләп кенә буга эндәшә. Батыр, син кайдан килдең? Кая яктың батырыһың? Ди. Әбләй батыр. Мин теге як Урал аръягынан килгәнмен ди. Әле генә атайымды ерләнем дә менә сәяхәткә сыгып киттем ди. Шун буларың белән танышып, һөйләшеп, тагыла осрашырга һүз бирәләр. Әбләй батырга кайтырга вакыт җитә. Кайтып китә был. Кайтала был кызны оныта алмай бит инде. Нишләргә белмәй. Хәзер атына утырала тагы бу якка юлга сыга. Эй йөри, тирмәһен таба алмай. Шун кара юрга әйтә. Кара юргам, теге хылудлы миңа осраштыр әле. Булай дип йырлай уга хамаклай. Кырас матур ялдарыңды укаларман юргам. Теге матур хылу кайды табып бирсә юргам. Теге матур хылу кайды табып бирсә юрга дип буга хамаклай. Шун кара юрга юлды белә бит инде. Улар акыллы хайвандар, малдар. Буны юрга нигә тирмәһен алып бара. Алып барһа да кызлар тагыла уен коралар. Яйләүдә буны кунак итәләр, һыйлайдар. Һәм был нишләргә белмәйсә, әлеге баягы үзенең хыялын кызга булган мөхәббәтен әйтә алмай. Тагыла кайтып китә. Шун хәзер был аптырай. Нимә биреп был кызны һоратырга? Ким, кайдан, нинди мал бирергә?
Һәм буга әйтә, һин кайтта атаң менән һөйләш ди. Кайта юк дим, атаемда бер ничек тә һөйләшә алмыйм, ул миңа тик калым белән генә бирә булды. Ярай ди. Вакытта булай ди. Мин кайтайым. Сиңа кара юргамды ебәрәйем. Кара юргамды шунда күрһәң, уга һин һыбаймын да кас атаеңдан ди. Менә һиңә. Шулай итеп буга шундый фикер тудыра. Бу кайта өйдә аптырап йөрүдә кара юргаһын әйтә. Булай итеп хамаклай. Дуга күвек муеныңдан иркәләрмен юргам, күпреп торган күкрәгеңдә егослармын юргам. Кара кашлы шул булды алып килсә юргам, кара кашлы шул булды алып килсә юргам. Кара юргаһы тыңламай буны. Хәзер тагыла йырлайым. Йомры матур тоягыңды дагалармын юргам, кырыс матур ялдарыңды көмешләрмен юргам. Теге матур хылу кайда алып килсә юргам, теге матур хылу кайда алып килсә юргам, хайт кара юргам, тайт кара юргам, эскә билде шул хылу алып килсә юргам дип ул тагылахмаклай. Шан кара юрга сабып сыгып китә. Һәм теге яланга барһа, тирмән янында теге хылуқып тагыла йөреп ята икән, сәскәләр йыйып, кымырлыктар ашап, эй күмәктәр. Кара юрга барала ситтә генә басып тора. Басып торала. Ялдарын ялбыратып, кишнәп ибәрә. Кишнәгән тавышына хылуқай буны күреп калала, шым гына буның янына килә. Килә лә башын һелкеп, буга әйдә, минең өскә менеп утыр дип ишаралай. Ә кыз белә бит инде аның ишаралавын. Һәм кара юрганың өстенә менеп һыбайлай. Һыбайлай да, һин менә әҙерәк кенә булһа, урмандар буйлап, далалар буйлап йөрөтеп килде, сабып йөреп киләйек ди. Эй сабалар, хылуқай курка башлай, был мине кайда апара икән дип. Курка, кара юрга әйдә инде кире кайтайык ди. Кара юрга бу кире бурылмай. Шамбыл тагыла буга йырлай инде. Атайымдың яйләвенә кире кайтсы юргам. Атайымдың яйләвенә кире кайтсы юргам ди. Кире кайтмай. Шам буйнан хайпай, үзе йырлай, буйнан косаклай, үзе ятып ала шайтып йыгылып төшмәсен юрга нык атлай, нык саба. Куркып китә был хылуқы. Шайтып булар кара юрганың хуҗаһының өенә барып җитәләр. Барып җитәләр дә хәзер анда егет көтеп йөри бит инде уны. Йырлай. Йомры матур тоягыңды дагаларман юргам, кырас кырпы үндегеңде нагышларман юргам, өстүңдәге хылыуыңды төшерсәле юргам, өстүңдәге хылыуыңды төшерсәле юргам, хайт кара юргам, тайт кара юргам, өстүңдәге хылыуыңды төшерсәле юргам дип йырлау була. Ат юрга башын эйеп, хуҗаһының янына барып, хылуқайды төшерә. Төшерә лә егет буны косаклап ала. Шулай итеп алар бергәләшеп, дөнья корып яшәй башлайдар. Уларның бик матур дөньялары була. Туй эшләйдәр һәм шул тирәдәге балалар туып, өйөр малдар үстереп, балалар үстереп яшәй башлайдар. Моны әкиятем беренче өлеше шул була. Бурун заманда Урал аръягында яшәгән бер батыр. Оның атаһы булган, атаһының бер генә бияһе булган. Улы аның әйткән: "Эй атайым, әгәр дә минең кулын сагым булһа, минең егетләрдәге атым булһа, мин дә егетләр белән бергәләшеп сабып йөрернем. Ә минең атым юк" дигән. Атаһының атын ел һайын кулын сагын бүре ашап торган икән.
Ел һайын бер ашайда китә, сөнки йылкыһы колынлар вакытта кайдалыр урманга китә, Уралга китә. Бүре уны караулап йөри икән. Шан был улын әйтә: "Улым, биябез колынларга вакыты иткән. Әгәр дә һин аны караулап, бүренән коткара алсаң, колынсагы һиңә булыр. Шуны тәрбияләп, үстереп, ат итеп, шуга һиңә хуҗа булырсың", ди. Хәзер атаһы был әйткәс, буны тыңлай һәм биянең артынан калмайса йөри. Эй, бия йөри тауҙар буйлап, урмандар буйлап, тегендә барып туҡтай, бында барып төртөлә, үҙенә урын эҙләй ҡолонларға. Шулай итеп бер көнө бер тау араһына, ҡаялар араһына бия инә лә шунда ҡолонлай. Шул ҡәҙәрле матур ҡара юрға тыуа, шул ҡәҙәрле матур. Егет ҡарап тора быны, ҡыуанып тора, был минең юрғам буласаҡ, ди. Шам был нишләргә белмәй, нисек итеп был ҡолонсаҡты алып ҡайтырға тип уйлай. Әммә ләкин әле аяғына баҫмаған, әле уны әсәһе ялдарын ҡоротмаған. Шулай итеп бер көн үтә, икенсе көн үтә, ҡолонсаҡ аяғына баҫа. Шул ваҡытта бер ваҡыт ҡолонсаҡтың тауышы ишетелә. Шул ваҡытта, акасы, бүре килгәндә, бының бер аяҡ осонан умырып алған. Теге ҡурҡышынан сеңләп ебәргән, ҡысҡырып ебәргән. Шул ваҡытта егет бының янына килеп, бүрене ҡыуалап, инәһе лә, бейә лә килеп, быны ҡотҡарғандар. Шунда ятып, ҡолонсаҡ яраһын уңалдырған, һәм егет быны нисек итеп алып ҡайтыу яғын уйлай. Ағастардан сана эшләй, йәшел яфраҡтардан. Шунда һалып, ҡолонсаҡты һөрәтеп алып ҡайта атаһы янына. Атаһының янына барып, улар уны тәрбиәләп, яраларын һөртөп, төрлө дарыуҙар менән, дарыу түгел, үләндәр менән йыуып, быны ҡотҡарып ҡалалар. Ҡолонсаҡ шу ҡәҙәрле матур булып үҫә, һикергеләп йөрөй башлай. Әммә ләкин уның өҫтөнә ултырырға был ҡурҡа бит, ул бит бәләкәй генә. Йыл үтә, 2 йыл үтә, ҡолонсаҡ шәп булып үҫә. Шунан был аны ипләп кенә һыбайға менеп, өҫтөнә менеп, быны ҡулға өйрәтә башлай. Шуны атаһына әйтә: "Атай, яраланған ҡолонсаҡ ат булыр микән?" ти. "Балаҡайым, бүренән ҡалған йылҡы малы бер кемгә лә бирешмәй ул, көслө мал була", ти. "Һин ҡурҡма", ти. Шулай итеп, был ҡолонсаҡ бының яратҡан атына әйләнә. Шәм бер ваҡыт тавыш килә урманда. "Бәйгегә сығығыҙ, бәйгегә сығығыҙ". Анда егеттәрҙе йыялар икән бәйгегә. Һәм был егеттә үҙенең әле үҫеп етмәгән ҡолонсағы менән бәйгегә бара. Бара ла, ҡарап тора ла: "Ай-һай, минең ҡолонсағым шул ҡәҙәрле ерҙе үтә алыр микән сабып", ти. Әммә ләкин баҙнат етмәй ҡолонсағының өҫтөнә ултырырға. Ул бит әле бөтөнләй бәләкәй генә. Шәм бер оло ғына бабай килә лә: "Балаҡайым, ҡурҡып торма. Һинең ҡолонсағың бик көслө ҡолонсаҡ. Ул бүренән ҡалған мал көслө була. Ҡурҡма, ултыр өҫтөнә. Яйлап ҡына, һыйпап ҡына, яратып ҡына һин аны йөрөт яның өҫтөндә", ти. Һәм шулай итеп был бәйгегә сыға. Бәйгегә сыға, был башта яй ғына йорта. Был аны ҡыумай да, ипләп үҙ ыңғайына ҡуя. Яйлап был шәбәйә бара. Һәм
вакыты еткәс, был бер вакыт саба башлай. Егет үзе лә курка. Мин егылып кына калмасам ярар дип бының ялына тотына. Шайтып был эй сабалар, эй сабалар, эй сабалар. Шайтып был егет үзенең яраланган кулынсагы белән беренче булып килеп җитә. Иптәш егетләре, иптәш малайлары бөтәһе артта кала. Бөтәһе аптырай. Бул ни хәл? Бул ни хәл? Бер йолкыш кына мал бөтәбезне лә куып йетте дип. Шайтып бына кешенең кыяфәтендә түгел, аның эске тормышында күз була икән. Шайтып кулынсак беренче урындала. Буга күп итеп бүләктәр бирәләр. Бұл атаһы менән куанып, кайтып зур мәҗлес яһайлар. Кунакка сакырган бөтен буган шундагы туган тумасаларын. Шулай итеп, егет кор булып җитә. Кулынсагы зур кара йорга әйләнә. Һәм төрле бәйгеләрдә ул һәр вакыт иң алдан килеп үсе була. Бер кайда ла еңелмәй ул. Кызыкмы? Аптыракмы? Аптырамайгызмы? Бuna кешенең йөрәгендә була бөтә көсе. Кыяфәтендә түгел. Яраланган кулынсак мона дигән көчле булып үсә. Ә егеттең гайрәте көчле була, ул үзенең кулынсагына көсен бирә. Шатып икеләр бер-беренә куш булалар. Шәп егет менән кара йорга шайтып дус булып китәләр. Ул аны һәр вакыт йырлай, уга йырлай. Ялдарын тарай. Һауга индерә, елгаларга йөртә. Шайтып тәрбияләһәң малларны, алар нык булып үсәләр икән. Хунарга йөргәндә һәр вакыт ул кара йоргасына атланып йөргән икән. Шулай, минең әкиятем тамам.